Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Госпиталь үшін керек яраклар, түбән камылар тырышлығы белән 5 тоннадан артык гуманитар ярдәм җыелган. Уртак эш Түбән Кама районы волонтерларының координацион штабы оеша. Зур йөк машиналарын тикшерделәр. Дәүләт автоинспекциясе белән административ техник инспекциясе бүлеге хезмәткәрләре уртак рейд үткәрделәр. Милли тәрбия. Уйнадык, җырладык, канат сыдырдык. 83-нче балалар бакчасында Казы Мәси йоласы оештырылды. Бәйрәмгә чакыралар. Кылмакчы авылында татар халкының милли бәйрәме узачак. Сәламәтлеген турында кайгыртуның гади һәм аңлаешлы ысулы. Сүз диспансеризация турында бара. Халык уңайлыгы өчен Рамос Мол сауда үзәгендә күчмә бригада эшли башлады. Профилактик чараның максаты авыруны башлангыч стадияда ачыклау һәм аны вакытында дәвалау, ди табиблар. Башта анкета тутырасы, оннары юлама буенча белгечләрне йөреп чыгарга кирәк. Буй, авырлык үлчәнә, кан басымы тикшерелә. Ленара Шәйгарданова ел саен диспансеризация уза. Быел хастаханәгә барырга җае чыкмаган. Сәүдә үзәгендә күчмә бригада күргәч, бик сөенгән. Минем кызым монда рисованиягә йөри. Мин монда узып киткән идем, диспансеризация үтәләр кешеләр. И тоже решила пройти. Ел сайын үтәм диспансеризация. Поликлиникага йөридем, а монда бик җайлы. Профилактик чараның максаты авыруларны башлангыч стадияда ачыклау һәм аларны вакытында дәвалау, ди табиблар. Соңгы 7 ай эчендә Түбән Камада 58 меңнән артык кеше диспансеризация үткән. Шуларның 60%-ның сәламәтлегендә тайпылышлар ачыкланган. От 40 лет и старше ежегодно проводится диспансеризация. 40 һәм аннан өлкәнрәкләр ел сайын диспансеризация узарга тиеш. 18 яшьтән 39 яшькә кадәрге шәһәрдәшләр өчен профилактик медицина тикшерүе каралган. Барысы да сезнең кулыгызда, ди Светлана Прокопьева. Мобиль бригада барлык теләүчеләрне Рамос Мол сәүдә үзәгендә көтеп кала. Күчмә пункт беренче катта урнашкан. Эш вакыты кичке 4-тән 6-га кадәр. Бары тик паспорт кирәк. Диспансеризация узудан тыш биредә гриппка каршы прививка ясатырга була. Альбина Вәлиева, Гөлназ Жабарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Камалар тырышлыгы белән берничә көн эчендә 5 тоннадан артык гуманитар ярдәм җыелган. Посылкалар 425-нче медицина отряды өчен әзерләнгән. Әлеге подразделение яралаган солдатларга беренче ярдәм күрсәтә. Шуңа күрә госпиталь өчен кирәк яраклар күп кирәк. 14 ноябрьдә безнең шәһәр аша гуманитар конвой узачак. Әйберләр шулар аша җибәреләчәк. Әлегә олысы да кечесе дә изге эшкә үз өлешен кертергә тырыша. Үзәк Химиклар проспектындагы 72 адресы буенча урнашкан. Түбән Кама районы волонтерларының координацион штабы барлыкка килде. Ул барлык волонтерлык оешмаларын берләштерәчәк. Максаты эш бер юнәлештә һәм максатчан алып барылсын өчен. Радмир Биляев шундый тәкъдим белән чыга. Түбән Кама муниципаль районы башлыгы билгеләп үткәнчә, волонтерлык үзәкләренең мондый уртак эше хәрбиләргә нәтиҗәлерәк ярдәм күрсәтергә мөмкинлек бирәчәк. Утырышлар ай саен узачак. Дәүләт һәм административ техник инспекциясе бүлеге хезмәткәрләре бүген уртак рейдка чыктылар. Ком ташучы зур йөк машиналарына аерым игътибар бирелде. Кагыйдә буенча мондый автомобильләр кузовы махсус япма белән капланырга тиеш. Таләпләрне барысы да үтәми. Белгечләргә берничә беркетмә тутырырга туры килә. Әлеге хукук бозу өчен физик затларга 5000 сум, юридик затларга 50000 сум штраф каралган. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077.
Элекелектен татар халкы күп итеп кошкырт асраган. Көннәр суыткач, авылларда каз өмәләре үткәрелгән. Аларны бергәләшеп йолку, шишмә суында юу, юл буена каурый сөбү, бу йолаларны әле дә кадерләп саклыйлар. 83-нче балалар бакчасында аны театралаштырган тамаша аша күрсәттеләр. Ашлы һәм җырлы биюле бәйрәмнәрнең кайбер мизгелләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Сиксән 83-нче балалар бакчасы авыл йорты ишек алдын хәтерләтә. Хуҗа бикә бик күп каз үстергән. Аларны эшкәртеп өлгерү өчен эшче куллар күп кирәк. Күршеләр, туган тумача сабыйлар бәйрәмнән беркем дә читтә калмый. Шулай тизрәк тә, күңеллерәк тә. Нәни өмәчеләр, уста ярдәмчеләр генә түгел, җырмынга да бик тапкырлар икән. Каз өмәсе муллык бәйрәме, аның үз тарихы, төсе, тәртибе бар. Лилия Сәлямова кечкенә чагыннан әлеге йоланы күреп үскән. Шактый вакыт узса да, бәйрәмнең асылы югалмаган ди татар теле тәрбиячесе. Балаларыбыз бик кызыксынып әзерләнде. Чөнки алар өчен бу яңалык иде. Без үзебез белгән милли йолаларны, гореф-гадәтләрне аларга тапшырып калдырсак, алар күреп үссәләр, бик әйбәт булыр иде. Мирасыбыз киләчәк буынга барса, безнең әби-бабайларның йолалары югалмас дип ышанып калабыз. Театралаштырылган тамашага дәрәҗәле кунаклар да чакырылу иде. Аларның әйтүенчә, 83-нче бакчага йөрүче балалар әби-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен белеп үсәләр. Каз үстерү мәшәкать икәнен беләбез. Аннары эшкәртү үзе бер мәшәкать, ул олылар өчен ул бер эш. Ләкин менә хашларны балаларга күрсәтү, аларга кылан үстерү, аларга кылан шушы бәйрәмнең бар икәнлеген аңлату. Кием икәнен, милли икәнен, моң икәнен, безнең татарның яшәү рәвеше икәнен аңлату бик мөһим әйберләрнең берсе. Балалар йолага туры китереп, күмәк итеп эшләделәр, аралаштылар, күңел ачтылар. Җырладылар, биеделәр, каз мамыгыннан мендәрләр тутырдылар. Безнең максат ел сайын көз көне каз өмәсе үткәреп, һәр үсеп килгән буынга тапшыру. Бездә булды каз өмәсе, уйнадык, җырладык, канат сыдырдык. Бик күңелле булды. Казлар юлды, түшкәләр әзер. Эш тәмамлангач, һәркем өстәл янына җыела. Анда матур гадәт буенча каз майы белән майланган тәмле коймак һәм кайнар чәй. Эшле һәм ашлы бәйрәмнән һәркем канәгать калды. Альбин Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Каз йолку, юу күренешләре, каурыйдан әйберләр ясау, кыймак, ботка белән сыйлану, халык уеннары. Түбән Камаларны Кулмакчы авылында узачак каз өмәсе милли йоласында катнашырга чакыралар. Күңел ачу программасы бай. Бәйрәмнең махсус кунаклары Зәйнәп Фәрхәтдинова, Җәүд Шакиров, Раис Фасихов, Зәринә Хәсәншина, Ришат Айгөл Шәйхетдиновлар. Фестивальне үзәкләштерелгән китапханәләр система белән авыл халкы берлектә уздыра. Татар халкының иң матур йолаларының берсен күрергә теләсәгез, Кулмакчы авылына килегез. Уздыру көне 22 ноябрь. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безне тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге саат 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.